Волонтерлар штабы белән Малвина халкына гомумән тәшатларга кушылып, зур мөрәҗәгать белән чыктык. Бернинди сүзсез, бернинди кеше шикләнмичә, шу хәлек актив катнашты Малвина халкы. Һәр вакытта даим җыеп торалар, күчтәнәчләр әзерлиләр. Менә соңгы вакытта скоростный сеткалар үрүләрдә дә, апалар иртән дә көндез дә менә иртәнге якта да килә, кичтә дә киләләр. Бер көнгә рәхәтләндереп, бер сетканы үреп бирәләр. Бүтән түгел менә бергә бәрәңге акциясе булды. Кичтән әйттек, менә булыр микән дигән фикер бер дә килмәде. Әйтик әле генә диделәр. Шундый тизлек белән бәрәңге җыеп алдык халык. Бу бит бар да Малвина халкының нинди киң күңелле, нинди мәрхәмәтле, нинди кешелекле булып, аларның кешегә һәр вакыт ярдәм кулы сузырга әзер булып тору.